Зей политехник колледжында шәһәрнең ире предприятиеләрендә хезмәт куючы яшь хезмәткәрләр студентлар арасында ритеп ябыштыручы белгечлеге буенча бәйге узды. Данный сосуд надо выполнить 3 режимами сварки. Ритеп ябыштыручы Илья Глухов конкурста нинди биремнәр үтәүе турында сөйләде. Практик бирем үтәгән конкурсантлар теорияны бирде. Тәҗрибәле ритеп ябыштыручы Алексей Журавлев үз һөнәре буенча 10 ел эшли инде. 8 ел төрле конкурсларда катнаша. Шуңа ул биремне тиз башкарды. Тут самое главное упорство, наверное, и желание. Иң мөһиме үҗәт һәм өйрәнү укуларга теләк булу кирәк. Һәр даим нәрсәгә булса да өйрәнү зарур ди Алексей Журавлев. Яшь ритеп ябыштыручы Андрей Ульяков конкурска тәҗрибә туплар өчен килде. Навыки набраться побольше. Бер ел гына эшлим әле, тәҗрибәм юк. Конкурста барысында тиз эшләргә кирәк бит ди Андрей Ульяков. Конкурсны оештыручылар әйтүенчә, ритеп ябыштыручы һөнәренә ихтыяҗ бар. Цель этого конкурса Бәйгенең максаты ритеп ябыштыручы белгечлегенең популярлыгын арттыру. Чыгарыш укучыларының күпчелеге предприятиеләрдә эшләй. Аларга бүген дә алга таба да ихтыяҗ бар ди Валентина Попова. Җиңүчеләр һәм призлы урын алучылар дипломнарга ия булды. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.